Хәерле көн, Татарстан. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 8 июнь, сишәмбе. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырубызның иҗат төркеме барыгызга да матур көн, күтәренке кәеф теләп калабыз. Бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калган, шул турыда кыскача булыр. 1701 елның 8 июнендә Петр I Россиядә социаль хезмәтне булдыру турында указга кул куя. Социаль хезмәткәрләрнең эше бүгенге көндә үтә дә кирәкле. Тармакта эшләүче 630 меңнән артык хезмәткәр 26 миллион кешегә, шул исәптән 15 миллион олы яшьтәге һәм инвалидларга ярдәмгә килергә әзер. 1869 елның 8 июнендә Америкада яшәүче Айвс Маккафны дөньяда беренче булып тузан суырткычына патент ала. Үзенең компаниясын булдыра һәм аларны $25 сата башлый. Озак еллар өй җыштыра торган җиһаз зиннәтле товар булып санала. Бары тик икенче бөтен дөнья сугышыннан соң гына тузан суырткычлар киң кулланыш ала. Бүген иң мөһим экологик бәйрәмнәрнең берсе – Халыкара океаннар көнен билгеләп үтәләр. Океаннар җир шарының 4/3 өлешен тәшкил итә. Сулау өчен бик тә кирәкле булган кислородның төп өлешен океаннар җитештерә. Кызыклы мәгълүмат: Тын океанда урнашкан Марианская впадина, Мариан чокырының тирәнлеге 11 километрга җитә. Нәүрүз Төрки халыкларының театраль фестивале кичә эшен башлап җибәрде. Фестиваль спектакльләрен 1000-гә якын кеше караячак дип көтелә. Катнашучы театрларга килгәндә Саха-Якутия, Үзбәкстан, Башкортстан, Азербайҗан, башка төбәкләрдән һәм шулай ук республикабыз театрлары тамашачыларга иң әйбәт спектакльләрен тәкъдим итәчәк. Алар арасында Әлмәт Татар дәүләт драма театры да бар. Фестивальгә алып килгән спектакль турында без студиябызның кунагы, театрның директоры Фәридә Исмәгыйлова белән сөйләшербез. Хәерле көн, исәнмесез, хәерле көннәр. Хәерле көннәр, Эльза, исәнмесез. Фестивальгә алып килгән спектакльгез беренчедән бу алтын битлекне бәйгесенә дәгъва иткән спектакль, һәм сез аны әзерле тамашачыга дип әйтәсез. Бу ни өчен шулай? Чөнки ул шулай. Бөтен тамашачы да бу спектакльне аңлап бетермәскә дә мөмкин. Ул катлаулырак дип әйтегендә, традицион стильдән читтәрәк тора, ераграк тора. Ул шулай куелды. Сәгатьтә 35 минут бара торган спектакльдә бик күп нәрсәләр турында уйлап бетерергә кирәк. Аларны ничектер үзебезнең җирлеккә күчереп бетерергә кирәк, шаккатарга кирәк, гаҗәпләнергә кирәк. Менә шуңа күрә шулай театрны гел барлап баручы, карап баручы тамашачылар өчен ул. Кара әле, минем бит мондайны күргәнем юк диюче тамашачылар өчен. Без инде уйлыйбыз бүген кичен гаҗәпләндерербез дип уйлыйбыз тамашачыны. Безнең 18 сәгатьтә спектакль Габдулла Кариев исемендәге театрдан соң мин беләсем нәрсәгә сөенәм, менә сез әйттегез, башка илләрдән килгән һәм безнең үзебезнең татар театрлары, без Алтау икәнбез, Татарстан өчен сөенеп һәм горурланып торам. Тамашачы үзгәрәме? Сез әйтәсез, менә тамашачыны көтәбез, әзерле тамашачыны. Сез бит инде озак еллар театр белән бәйле булгач, сизәсезме тамашачының үзгәргәнен? Сизәбез. Әлбәттә сизәбез. Без инде күбрәк Әлмәттә эшлибез. Ничек кенә булса да, мин элек залга кергәндә ярты залны бер юлы таный торган идем. Бүген инде андый хәл юк. Бүген инде ниндидер икенче, үзгә, карашлары да үзгә, безгә карап торулары да үзгә, хәтта кул чабуы да башка төрлерәк була хәзер. Уңай якка үзгәрү. Уңай якка үзгәрү дип уйлыйм мин. Уңай якка. Әлбәттә традицион тамашачылар без белән дә без аерылышмыйбыз, сүз дә юк. Безнең репертуарыбызда 30 спектакльнең төрлеләре бар, бик төрлеләре бар алар арасында. Без һәр төрле тамашачыга, һәр катлам тамашачыга дип үзебезчә тырышабыз инде. Гомумән менә кызык вакыйга, без Нәүрүзгә килдек Чаллы шәһәреннән. Чаллы шәһәрендә шулай ук бик зур чара үтә, бик зур фестиваль үтә. Россиянең кече шәһәрләре фестивалендә без чыгыш ясап, монда килдек. Иртәгә кайтып, анда фестивальне ябабыз да, тагын 2 фестивальгә китәбез. Быел менә шундый фестиваль марафоны безнең театр өчен. Гомумән әйткәндә, Татарстан бик әзерлекле каршылады. Бу мин инде 7нче тапкыр катнашучы театр. Без бу безнең өчен шулай ук бик якын фестиваль, бик яхшы фестиваль. Анда театр тәнкыйтьчеләре, белгечләре бик күп катнаша. Россиянең төрле төбәгеннән 16 театр булгач, мин инде бераз дулкынланган идем, әмма ләкин нинди ачылыш булды. Ничек әзерлекле иде. Мин Татарстан өчен горурландым. Беренче чиратта менә бу
бу фестивальләрдә катнашу сезнең өчен ул нәрсә? Үзегезне күрсәтүме, я инде исә башкаларны караумы? Тегесе дә бусы да. Күрсәтергә дә кирәк, күрергә дә кирәк, сүз дә юк. Театр һәр вакыт хәрәкәттә булырга тиеш, һәр вакыт күреп торырга тиеш, һәр вакыт күренеп торырга тиеш. Шулай булганда ул заманча һәм киләчәккә атлый торган театр була. Хәрәкәттә дисез, минем белүемчә, әле сез бу җәйне фестивальләр җәй дип тә әйтсәк була, театрлы белән күп кенә гастрольләргә, фестивальләргә җыйнасыз икән. Безнең гомумән быел шулай килеп чыккан, шул пандемиядан соңгы чор булгандагадыр инде ул бераз өйдәрәк утырып тордык бит инде. Хәзер 12 фестиваль, узган елдан калганнары күчерелгәннәр бар. 1 ел буена 12 фестиваль әлегә шулай. Менә җәйгә ялларга таралышканчы 4 фестиваль. Без Чаллыда фестивальне япканнан соң икенче көнне үк чыгып китәбез Кырымга, Керчька, анда бер фестиваль, оннан соң Новороссийскида тагын бер фестивальбез бар. Диңгез буенда булабыз без бу фестивальләрдә. Тәнкыйть сүзләренә ничек карыйсыз? Уңай карыйм, тәнкыйть сүзләре булмаса, туктап кала. Бөтен нәрсәдә шунда ук туктап кала. Без тегеннән булган тәнкыйтьне дә, уң яктан булганда, сул яктан булганда, аны тыңларга кирәк, кабул итәргә кирәк. Кабул итмәстәен ничектер кире кагарга кирәк дип әйтергә мөмкин. Без аны җавапларга тиешбез әлбәттә. Ниндидер үзебезнең төпле фикеребез белән тырышырга кирәк алай эшләргә, әмма ләкин тәнкыйть булмаса, театр үлә яши алмый. Чакырылы режиссерлар белән дә хезмәттәшлек итәсез. Бу юнәлеш менә сезгә аны бит күпләр хуплап та бетерми. Үзебезнең театрларыбызда режиссерлар бар дип әйтәләр. Читтән чакырган режиссер ул менә театрында башка күзлектән күрәдер дип уйлыйм мин үземчә. Беләсезме, тегесе дә булса да дидем бая, үзебездә режиссер булырга тиеш, бу мәҗбүри артистлар белән эшләргә кирәк. Аларны һәр даим карап торырга кирәк, тәрбияләргә кирәк. Алар белән ничектер менә әтиләрчә, мәниләрчәме гел алар белән мөнәсәбәттә булырга кирәк, репертуарны карарга кирәк, кайгыртырга. Әмма ләкин безнең Әлмәт театры шундый тәҗрибәдә инде ул гел чакырылган режиссерлар белән эшлибез. Без зур күпчелегендә һәм ул артистларга алар әйтүенчә дә инде бу, алар сүзләренә дә таянам мин, аларга бик зур мәктәп була. Алар күпме режиссерлар белән очраштылар. Аларның һәрберсенең үзенең таләбе, үзенең дөньяга карашы һәм ул аларның даирәсен киңәйтә, менә дөньяга карашларын киңәйтә безнең бөтен театр коллективының. Шуңа күрә без менә шушы тәҗрибәне алга таба да дәвам итәргә дип торабыз. Бу фестиваль бу бит инде бер-береңнең спектакльләрен генә карау, үзебезнең генә күрсәтү дигән сүз түгел. Спектакльдә булмаганда бер-берең белән аралашу дигән дә сүз, шулай бит? Аның иң кызыгы да шунда иде. Шулаймы? Әлбәттә. Иң кызыгы шунда башлана инде аның. Дуслык җепләре дә шунда ныгып китә, танышулар. Контактлар. Оннан соң фестиваль кысаларында менә Чаллыда мәсәлән белем бирү өлеше дә бар бит әле аның. Но безнең Нәүрүз инде ул белем бирүне бит шулай киләде хәзер. 1 елны фестиваль, икенче елны форум. Шуңа күрә менә башка фестивальләрдә төрлечәрәк була. Бер-бер белән аралашулар, алар белән яңадан кочаклашулар, икенче җирдә очрашулар, нидер язышулар, бер-береңне карап барулар социаль челтәрләрдә. Аның иң кызыгы шунда. Менә без киләбез, ой, Әлмәт театры дип безне инде хәзер театр тәнкыйтьчеләрен күтәреп кенә алалар, талып алалар, сөйлиләр. Шуңа күрә әйбәт инде ул фестиваль. Кирәк әйбәт инде. Быел төрле формада уза фестиваль, онлайн, офлайн, видео язмалар рәвешендә караячакбыз инде спектакльләрне. Бу юнәлешләргә ничек карыйсыз? Нәрсә дип әйтим икән? Үз фикеремне әйтсәм инде, мин әлбәттә күбрәк офлайн кешесе инде. Театр бит ул җылы, ул тере. Нишлисең инде, аптыраганнан инде барысы да гибрид формалары да барлыкка килде менә хәзер. Менә кичә министрыбыз әйтте бит, менә шушы формага күчтек әле быелга дип. Ул шулай инде. Моннан берничек тә китеп булмый ич. Онлайны да мөмкин кабул итәргә шулай инде бөтенләй булмаганчы шулай булу яхшырак дип әйтәсез. Бик зур рәхмәт сезгә бүгенге көнегезне килеп, безнең белән башлаганыгыз өчен. Тамашачыларга тагын бер кат исләренә төшереп китик әле. Кайда килеп сезне бүген һәм нинди спектакльне карап китә алалар? Габдулла Кариев театры 18 сәгатьтә көтәбез. Әлмәт театры көзге сәре спектакле. Сезгә бик зур рәхмәт чакыруыгызга. Көнегез уңышлы үтсен. Амин, шулай булсын, сезгә дә шулай. Тапшырыбызны дәвам итәбез. 7-нче гасыр ахырында иҗат итүче шагыйрь Мәүли Кылый иҗаты, аның тарихта калдырган изе турында язучы Рабит Батулладан ишетербез. Исән саулармысыз, хөрмәтле тамашачылар. Без тапшыруыбызны дәвам итәбез. Татар мәшһүрләре турында. Менә тарих турында уйланганда гаҗәпкә каласың. Безнең
ниндидер көтәріліш шыры болған халқымыздың, ниндидер түбән тәгәрәгән шырлар, жеңілген вақытларда болған. Шағирләріміз көп, 1000-нен артық шағирыбыз бар біздің, саны кетсең. Нәқия Исәнбәт сөзі белән әйтәм сезгә. 1000-нен артық шағирыбыз, язучылар гына түгел, шағирыбыз, язучылар да оннан артып китә. Менә безнең караңгы шырлар 1552 елда караңгы шырлар башлана. Алда безнең шагыйрыбыз Кулгалиләрдә, Сөләйман Суариларда, башка шагыйрләребез бар. Кинәт менә күп шагыйрләр биргән халык тынып кала җиңелүдән соң. Таратыла, куып җибәрәләр башында. Һәм кем әйтмешли, дошманнар кирип тула илгә. Караңгылык шыры менә регресс шыры башлана, bir шагыйр юк. 10 еллар, 100 еллар үтә. Bir шагыйр бирмәгән татар. Менә шул вакытта 17-нче гасырның азагында инде биттек дигән чакта bir шагыйр исән калган аның шигырьләре, ул Мәүлә Кылый. 17-нче гасырның азагы. Мәүлә Кылый. Ул Мәүлә Гал дип тә әйтәләр, аны Мулла Гал дип тә әйтәләр, Бәйрәм Гали дигән исеме дә бар бугай аның. Ләкин ул үзенең әсәрләрендә үзен Мәүлә Кылый дип әйтә, ягъни Аллаһның кулы дигән сүз. Аллаһның кулы дигән сүз. Ул Шыты авылында туган. Менә шушы теге караңгы шырлар вакытында күрәсең аңа яшәүе кыен булган. Һәм ул урын күчеп йөрергә мәҗбүр булган. Әйтик, Шытыдан, Питрәш ягындагы Шыты авылыннан ул Булгарга күчә. Булгар шәһәре тирәсендә ул яши. Аннан соң теге Әлмәт ягындагы иске Иштирәк авылына күчеп китә. Аның шигырьләре гаҗәп кызык, суфийчылык белән шөгыльләнгән. Гаҗәп, ул төшенкелеккә дә бирелгән. Ул кайгырганда халкы өчен шул ук вакытта гаҗәп дәрәҗәдәге күтәренке рухтагы шигырьләрендә бар аның. Аны да калдырган. Безгә мирас итеп. Менә без мәхәббәт шагыйры дибез. Әйтик, мәсәлән, без уйынышыны белән мәхәббәт шагыйры Рәдиф Хатауллинны атыйбыз. Чөнки ул һәр вакыт мәхәббәт турында яза. Гәрчә шагыйрләр барысы да мәхәббәт турында яза. Ә менә мин иң беренче Мәүлә Кылыйны атар идем. Менә ничек итеп ул ир белән хатын мөнәсәбәтен гүзәл сурәтли. Хәләл нуры нурлы торыр, Көнәш Нурдин, хәләл белән сөешмәк, татлы балдин, ике хәләл бер-берсенә хушнут булса, назиклектә назик нишкә кылдин. Ир хатын мәхәббәттә сөхбәт кылса, анлар өчен хәсәнәтләр хасил булыр. Кыз улан раушан торыр, якты көндин, ата-анага ләззәтлектер шәкәр балдин. Хак әмре илә хәләленә тапшырмаклык, назиклектә назик торыр, өзелер кылдин. Бу бит менә кияүгә бирү турында сүз бар. Хәләл дигән сүз ул никахлы хатын, никахлы ир дигән сүз. Ир ата-ананың кызны сөеп үстереп хәләленә тапшырмаклык. Күрәсезме, нинди гүзәл. Хатын-кызның бер-берсен, ир белән хатын-кызның бер-берсенең мәхәббәт аңлатышуы, матурлыгы турында язган. Менә аңлашылмаган сүзләр дә бар, менә аның оригиналында. Әйтик, хәсәнәтләр дигән сүз, ләззәт дигән сүз, ул байлык дигән сүз. Сөхбәт кылса, сөхбәт. Ир белән хатын бер-берсе белән сөхбәт кылса, шул кадәр нишкә кыл кебек ди, нишкә кыл кебек ул өзелер кебек ди. Менә хәзер шигырьне бәлки яңадан тыңлап карарга кирәктер бу сүзләрне аңлаганнан соң. Сез яңадан тыңларсыз, әлбәттә. Ә хәзергә сау калыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.
Туры эфирда «Хәерле көн Татарстан» тапшыру, көнегез матур булсын дигән теләкләрдә калып, тапшыруыбызны дәвам итәбез. Тәэсир татарча видеороликлар бәйгесе беренче нәтиҗәләрен ясады. Хәвәскәрләр номинациясендә җиңүче Айгөл Абдрахманова бүгін студиябызның кунагы. Хәерле көн, Айгөл, исәнмесез? Хәерле көннәр. Сез әзерләгән видеоязма һәм ул җиңүче дип табылган видеоязма татарча дөрес сөйләүгә юнәлтелгән. Ни өчен сезгә, яшь кешегә бу тема кызыклы булып чыкты? Дөресен әйткәндә, әлеге видеороликның тарихы бик күптәннән башланды. Мин үзем белемем буенча филолог, татар филологиясендә белем алдым. Мәктәптә укыган елларда Ялкын журналы белән бергә эшләү, аларга материал язу дигән тәҗрибә бар иде. Укып бетергәннән соң мине редакциягә эшкә чакырдылар. 2019 елның азагына кадәр мин редакциядә журналны басмага әзерләүче мөхәррир булып эшләдем һәм менә шул вакытта төрле форматта эшләү алымнарын кулланып карадык. Инде менә шуның берсе ул видеоролик булып чыкты. Гомумән, белемем буенча филолог булгач, татар теленә, әдәбиятка карата игътибарым көчле, яратам. Һәм кешеләрнең сөйләмнәренең матур булуын телисең бит инде, шуңа бәйле рәвештә барлыкка килде. Узган елның язында, пандемия вакытында әлеге ролик төшерелде. Безнең мөхәрриребез Илназ абый Фазуллин белән операторыбыз Илназ Мөхәрләмов белән бергә менә әлеге ролик туды. Аңа кадәр социаль челтәрләрдә мин татарча сөйләм буенча, дөрес сөйләшү буенча төрле постлар яза идем инде. Һәм гомумән бит хәзерге яшьләрне басма матбугатка китерү, аларны басма матбугат белән кызыксындыру авырдан бирелә. Бүгенге заман төрле формаларын, төрле яңа алымнар куллануны таләп итә. Менә шуның берсе видео формат. Бүгенге көндә дә Ялкын шул форматта эшләвен дәвам итә. Менә шулай туды әлеге ролик. Тормышта менә үзегез игътибар итәсезме? Яшьләр арасында чыннан да татарча сөйләшү бик югары дәрәҗәдә түгелме? Кызганычка каршы, русча әйткәндә оставляет желать лучшего. Кызганычка каршы әлегә бик әйбәт дип әйтеп булмый. Көндәлек сөйләмдә ул менә без ияләшкән шулай сөйләшергә, шуңа күрә шулай сөйләшәбез. Әдәби телдә ничек икән дип уйлап та карамыйбыз. Һәм әгәр дә берәр кеше төзәтә калса, ничек инде алай дөрес түгел бит дип кирләнәсе килә. Сез менә ничек уйлыйсыз? Кеше, сез беләсез, мәсәлән, бу сүзне башкача төрле әйтергә кирәк. Аны дөресләп җибәрү бу яхшы күренешме, дөресләү? Менә монда инде һәркемнән, кешенең үзеннән тора. Мәсәлән, әгәр дә мине кеше янында төзәтсәләр, әгәр дә синең монда хатаң булды дип әйтсәләр, миңа бик авырга туры килер иде. Шуны исәпкә алып, кеше янында беркайчан да беркем дә төзәтмәскә тырышам. Аннан соң аерым гына я барып әйтәсең, я язасың инде. Менә бу сүз булайрак әйтелә, бу сүз булайрак языла. Башта сорыйсың, сиңа киңәш бирсәм ярыймы, әгәр дә бер әйбер әйтсәм ачуланмыйсыңмы дип сорыйсың, язасың. Әгәр дә кеше шундый төр төзәтүләргә ачык булса, әгәр дә кеше кабул итәргә әзер булса, әлбәттә, сез бик акыллы. Рәхмәт. Үзегез белән дә әзрәк таныштырып китсәгез, Ялкын журналында эшләп киттем дидегез, бүгенге көндә нәрсәләр белән шөгыльләнәсез? Ялкын журналынан киткәннән соң мине татар китабы йортына проектлар куратор итеп чакырдылар. Бүгенге көнгәчә шунда төрле проектларны оештыру белән шөгыльләнәбез. Анда да шулай ук татар теле, әдәбият, сөйләм осталыгы курсына шундый өлкәдә эшлибез. Ул гомумән татар китабы йорты музей гына да түгел, үзәк кенә дә түгел. Ул бөтен төр өлкәләрне берләштерергә тырышкан зур бер оешма, зур бер йорт. Ул дөрестән дә йорт, менә шунда эшлибез. Әлегәчә Ялкын журналы белән хезмәттәшлек итәбез, татар китабы йорты белән. Менә мактанып әйтим әле, июль айында Ялкын журналы белән берлектә безнең журналистика мәктәбе ачыла. Балалар өчен музейный корреспондент дип атала, музей хезмәткәрләре турында яза торган журналистлар әзерләячәкбез. Бу мәктәпкә барсын да кабул итәсезме балаларны? Бөтен теләге булган бөтен балаларны да кабул итәбез, язырга өйрәтәбез. Укытучыларыгыз кем була? Ялкын журналы редакциясе. Редакторлар үзләре. Айгөл, минем белүемчә, сезнең бит әле китабыгыз да чыккан. Сез әле журналист гына булып калмыйсыз, әле китаплар да язасыз, язучы димәксез. Мин язучы дигән сүздән качырга тырышам, чөнки бу бик зур җаваплылык, бик зур исем һәм язучы булыр өчен Хәмәт ага Мәхдиевлар кебек язучы дип аталыр өчен бик зур тырышлык куярга кирәк. Мин автор дигән сүз яклы. Автор, язмалар авторы, хикәяләр авторы диергә була. Китап чыкты, дөрестән дә караш дип атала. Алга таба үсергә урын бар, камилләшергә урын бар. Киләчәктә тагын да әйбәтрәк. Аудиториягыз кемнәр өчен иҗат иттегез? Яшүсмерләр, шулай ук яшүсмерләр, анда да мантык, яшүсмерләрне кызыксындырган темалар, мәхәббәт, социаль челтәрләр, интернет
һәм авыл тормышы. Чөнки безнең яшүсмерләр барбыр, ни дисәк тә авылдан чыгалар. Шәһәрдә үсә торган яшүсмерләр белән авылдагы яшүсмерләр бермә-бер аерыла. Мин инде үзем авыл кызы буларак, авыл тормышы турында, авылдагы яшьләр турында язырга тырышам. Бик зур рәхмәт сезгә килеп, бүгенге көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен, шушындый сезнең кебек яшьләр, бу безнең милләтебезнең киләчәге. Бик зур рәхмәт сезгә. Үзегезгә бик зур рәхмәт. Хәерле көннәр. Һәр көнегезне бар тик матур фикерләрдә генә башлагыз дигән теләкләрдә калып, мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.